Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән мен Гөлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшыуыбыз юке сөзінің мәғнәсі һәм кулланылышы турында булыр. Юке хуш исле чәчәкле, кабыгыннан мунчала алына торган яфраклы агач дип яза Википедия. Халкыбызда мондый мәкаль дә бар. Юкәнең чәчәге бал, кабыгы юкә, череге дару, агачы сөян. Юкәлек темасы халык авыз иҗаты әсәрләрендә, татар шигъриятендә киң кулланыла. Мәсәлән, баллы ай нурлары юкәләрдән саркып кына тама, тын гына, мәхәббәтнең саф догада чагы, кичерәсе язмыш алдында. Шулай җырчылар да җырларында юкәлек темасына еш мөрәҗәгать итәләр. Юкә, жүкә атамасы бик борынгы катламны тәшкил итә. Бу лексик берәмлекләрнең Ж варианты нигездә урта диалект. Е варианты мишәр һәм сибер диалектлары сөйләшендә таралган. Моннан тыш сөйләшләрдә аның зүкә, юки вариантлары да бар. Юкә сүзе нигездә кыпчак телләре өчен характерлы. Башкорт телендә юкә, Карачай балкар телендә жыгы, үзбәк телендә жука, чуаш телендә сака. Юкә чәчәгеннән җыелган бал юкә балы дип атала. Юкә чәчәге баллы үсемлек. Юкә балы гомергә иң югары сортлы бал булып саналды һәм санала. Ул юкә чәчәгеннән калышмый. Төрле авыруларны дәвалауда шифасы зур. Бер төп юкә агачының чәчәге 1 гектар карабыдай чәчүлеге биргән кадәр бал бирә диләр. Юкә чәчәгенең хуш исен иснәп туймаслык, шифалы чәе эчкән саен җанга дәва бирә, тәнгә көч кертә. Табигатьтә юкә агачы 20-нче елында чәчәк ата. Июль айларында юкә мул итеп чәчәккә күмелә. Юкә чәчәген җыю өчен иң яхшы вакыт чәчәкләрнең яртысы ачылган, яртысы берләнеп торган чак. Җыйгач аны күләгәле җиләс урында киптергечләрдә киптерәләр. Кипкән чәчәкләрне кагаз яки тукма янчыкларда караңгы җилләтелә торган урында саклыйлар. Дөрес киптерелгән, сакланган чиракта юкә чәчәге файдалы үзлекләрен 3 ел буе югалтмый. Юкә күп үскән урын, ягъни юкә урманы, юкәлек лексемасы белән атала. Халык телендә юл буенда юкәлек гыйбарәсе бар. Гадәттә бу гыйбарә узганда, барганда еш керә торган урынны, өйне белдерә. Юкә сүзе фразеологик берәмлекләрдә дә еш очрый. Мәсәлән, юкәчей мактау, юмалау, юхалау юлы белән нәрсәгә дә булса ирешү мәгънәсендә әйтелә. Мәсәлән, тимер балта булдыра алмаганны кай чакта юкәчей булдыра. Тагын бер мисал. Ярар, син мине юкәчей белән шөйләмә. Юкәчей кагу әйтеме дә ниндидер максатны күздә тотып, мактауны, юмалауны белдерә. Юкәчей белән шөйләү, юхалау, юмалау турында әйтелә. Юкәдән ясалган фразеологизмы юньсез, булдыксыз кешегә карата кулланыла. Юкә урынына кайызлау, кешене эксплуатацияләү, бик нык алдау мәгънәсендә әйтелә. Юкәдә икән шикләвек фразеологик берәмлеге, менә нәрсәдә икән эш мәгънәсендә килә. Ныкрат сөйләшенең Глазов урынчылыгында юкә агачы биреш дип атала. Юкә агачы хуҗалык эшләрендә әһәмиятле урын алып тора. Аннан һәр төрле тагараклар, умарта ялары, савыт сабалар ясыйлар. Яшь юкә кайрысыннан кәрзин, башмак, чабата, бау үрәләр. 1889 елны гына Россиядә 500 миллион пар чабата ясалган. Бер чабата өчен 3-4 яшь юкәне кайзларга кирәк. 30-50 яшьлек юкәләрнең кабыкларыннан мунчала алалар. Юкә кабыгын 1-2 ай тын елгаларда, буаларда, күлләрдә тоталар. Җибегән юкә кабыгыннан мунчала чыга. Мунчаладан бау ишкәннәр, чыпта сыкканнар. Юкә кайрысы төшенчәсе әдәби телдә курыс атамасы белән йөртелә. Сөйләшләрдә курыс сүзе мәгълүм. Юкә кабыгы мәгънәсендә Урал төбәгендә таралган сөйләшләрдә салабаш лексемасы кулланыла. Бу сүз салабаш төшерү, юкә төшерү сүз тезмәсе составында да очрый. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңғатуллина, сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.